Хәерле кич, май айы елның матур вакытыгына түгел, кешенең сынала торган чагыда. Быел талпан безгәге еланнар күп дип куркыталар. Куркырга җирлек бармы? Һәм бу менә алганда яз көне кеше сәламәтлеге ягыннан нәрсәгә әзер булырга тиеш? Шул хакта сөйләшер өчен без чакырдык безнең кунакларыбызны. Исәнмесез килгәнегез өчен зур рәхмәт. Һәм сөйләшүебезне тышкан бизгәге турында сөйләшүдән башлыйк. Менә яз көне тышкан бизгәге йоктыручылар саны арта, бу нәрсәгә бәйле ничек сакланырга сүз сезгә. Менә хәзерге вакытта яз көне инде күбебез инде дачаларга, шулай ук кыш буе ябык булган авыл йортларына кайтабыз. Менә шушы дачаларны юганда, иләрне җыештырганда тышкан бизгәге белән авырып китергә мөмкин. Тышкан бизгәге йоктыруның барысы эч юлы билгеле. Иң беренче инде ул һава тузан юлы аша. Димәк, һавада кипкән вак тышкан тизәген сулаган очракта шушы авыруны йоктырга мөмкин. Аннан соң инде контакт юл, вирус инфекцияле предметлар белән аралашканда, вакына тиридә булган вакына яралар аша шулай ук авыруны йоктырга мөмкин. Аннан соң инде өченче юл, алиментар юл, димәк, без инде аны ризык юлы дибез. Тышкан тизәге яисә тышкан сидеге белән зарарланган ризыкны кулланганда, шулай ук тышкан бизгәге белән авырып китәргә мөмкин. Нишләргә? Менә беренчедән ничек тоярга үзеңдә? Миндә нәкъ тышкан бизгәге икәнен. Әле башта ничек сакланыргадыр? Ничек сакланырга? Менә шушы дачаларны юганда, шулай ук шушы йортларны юганда, җыштырганда, махсус респираторлар кулланырга, шулай ук перчаткалар кияргә. Бер-ике кат битлек. Бер-ике кат битлек кияргә мөмкин. Эшләп тормаска дигән вариантына күбрәк ошый, кагылмаска гына. Аннан соң бүлмәне инде күпләп җилләтергә кирәк. Аннан соң ризыкны җылытып ашарга. Шулай ук әгәр дә инде тышкан тизәге яисә тышкан сидеге эләккән ризык булса, андый ризыкны бөтенләй кулланмаска кирәк. Белсәң иде икән аны эләккәнме юкмы? Аны эләккән булсаң ашамыйсың да ашамыйсың инде. Яхшы, тышкан бизәге ничек кешедә сизелә, тоела? Менә әгәр дә инде кеше тышкан бизгәге белән авырып китсә, авыру кинәт кенә тән температурасының бик нык күтәрелүеннән башланып китә. Ул 39-41 градуска хәтле җитәргә мөмкин. Шулай ук бик нык баш авырта, баш әйләнә, артериаль кан басымы төшеп китәргә мөмкин. Шулай ук күңел булгана. Аннан соң тәндә инде безнең аңкауда, муенда, күкрәк чиклегендә кызыл геморрагик тимгелләр барлыкка килә. Туп-туры табибкадыр инде бу чакта. Туп-туры юл табибка. Үзең генә әллә нәрсә Беренче билгеләр булуга ук табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Организмга нинди зыян сала? Организмга бик нык зыян салырга мөмкин. Менә инде бир системасына зыян сала. Шулай ук артериаль кан басымы бик нык төшеп китә. Шулай ук коллапска китәргә мөмкин. Иң куркынычы инде ул үлемгә китәргә мөмкин. Беренче симптомнарны сизүгә үк табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Анда сезгә барлык кирәкле анализларны бирдереп, шулай ук кирәкле дәвалауны билгеләргә тиешләр. Яз менә җәй башлыгын менә алганда, шулай ук аллергиклар өчен дә кыен чор бит инде, аллергия очраклары күбәя башлый. Нинди үсемлекләрдән, нинди ризыклардан, нинди бәлки мөхиттән сакланырга кирәк аллергияга дучар булган кешегә? Әйтеп үткәнчә, май бит инде ул табигатьнең уяну чоры, һәм инде безнең барлык хәзер агачлар яфрак яра башлады. Һәм шушы вакытта менә каенга аллергия булган балалар һәм олылар инде безнең үзләренең беренче жалобалар белән килә башлады инде. Әгәр дә сез үзегезнең аллергия бар икән белсәгез, безнең аллергологларга барып, алар инде кыш көне үзенең әзерлек сезонын башлыйлар. Әгәр дә сез белмичә беренче ел гына шулай реакция бирәсез икән, менә бу атнада бу бик еш күренеш, безнең менә балалар килде, күзләре кып-кызыл, борыннан су ага, алар төшкерәләр. Монда инде без аллергологларга җибәрәбез һәм инде дәвалау курсларын алар узалар инде. Һәм каенга аллергия булган балаларны, әгәр дә сезнең өй янында
кайын агачы үсә икән, без инде тәрәзәләрегезне ябырга дибез һәм ешрак бүлмәне җыештырырга дибез һәм шушы туклануга дагы бик игътибар итәбез инде. Монда аллерген продуктларны инде ул безнең цитрусовыйлар булып шутлана инде. Аларга күбрәк яшел төстәге җиләк-җимеш, яшел төстәге яшелчәләр ашарга киңәш итәбез инде. Гомумән, аллергия белән интегүчеләр елдан-ел артамы? Статистика нәрсәне күрсәтә? Һәм бу нәрсә белән бәйле? Менә бу аллергия инде ул 21 гасырның эпидемиясе дип тә әйтелә. Аллергия белән интегүче балалар саны артканнан арта бара. Без инде бәлки безнең экологиягә дип тә уйлыйбыз инде. Безнең шулай ук туклану, шулай ук инде безнең бит инде хәзер күбрәк шушы кергән ашамлыклар күбрәк, фастфуд, менә күбрәк сәбәпләре шул дип уйлыйбыз инде без. Эштән берәү дә үлми дип әйтергә яратабыз, ләкин артык эшләп ташласаң, яисә дөрес эшләмәсәң, бир кузгала, арка авырта, сызлый. Бу инде монда аллергия һәм менә төрле шит факторлар белән бәйле күренеш түгел, бу үзеңнән тора торган әйбер. Менә монда нәрсә эшләргә кирәк, нәрсәдән сакланырга һәм инде шушы билләр тотып алса, нинди чарасын күрергә? Минем яраткан тема апрельдән килә башладылар инде андый пациентлар. Майның шул айы ул кешене генә түгел, умыртка баганасын һәм билне, муенны бик каты сыный. Чөнки кышы буе кешеләр гадәттә нагрузкалары аз, аннары кинәт кенә нагрузка зурая да, һәм мускул системасы, буын системасы ул түзә алмый. Нәрсә эшләргә, ничек профилактика чаралары һәм ничек дәваланырга дәс кешеләрне категорияга бүлик. Беренчесе ул сау сәламәт кешеләр, аларның беренче сабыр чымый, аларга ничек эшләсәләр дә була, иң мөһиме шул эш төрен алыштырырга. Мәсәлән, 2 сәгать керәдең икән, керәп белән эшләдең икән, аннары син тормага күч, аннары себеркегә күч, телефонга кереп чәй эч. Менә иң рәхәте. Икенче категория бу инде гади кеше түгел, бу безнең пациентлар. Чөнки аларның елына мәсәлән урта хәлдәге проблемалы кешеләр, аларның елга 1-2 тапкыр билә урта, 2-3 көн рәттән алар уколдар үчәләр дә бетә, һәм аларга менә сак булырга кирәк, чөнки аларның авырулары шул бер ике айда чыгарга мөмкин. Нәрсә эшләргә? Беренчедән үз тәнеңне тыңлый белергә, симптомнар чыкты икән, синеке симптомнар. Ял ит, гимнастика эшлә, аннары әгәр симптомнар кичәя башлады икән, төнгә авыртулар, аякка, кулга бирә башлады икән, бар табибка көтмә, бу уен эш түгел. Һәм 3нче категория пациентлар бу инде хайран җитди авыртулар булган, операция кичергән пациентлар, грыжлар, нерв авырулар булган пациентлар, аларга нәрсә эшләргә? Иң мөһиме ортопедия җайланмалары кулланырга, корсетта эшләргә вакытлыча гына, вакытлыча иң мөһиме. Аннары дүрт аякланып эшләсәләр, наколенниклар киергә, аннары тәнәфесләрне ешак эшләргә. Мәсәлән, 30 минут эшләделәр икән, нәрсә чубутап яки нәрсә җиштырып да, аннары күчергә башка эшкә якигә кереп гимнастика эшләп аларга, 3 минутлык гимнастика җитәчәк, аннары аппликатор Кузнецова да яки ляпкода ятып аларга, тәнәфесләрне ешайтырга. Менә шул әгәр дә гади киңәшләрне үтәсә кеше, ул менә шул айларны, аннары җәйне матур иттереп кенә сау сәламәт үткәрәчәк. Бу авыр түгел. Менә беренче киңәш аларга ди. Гомумән алганда менә шушы кыш айларында ук, тулы сезонда шул корсетыңны ныгытып, гел тәнеңне тонус ветпегенде ныгытып туру иң яхшы эш ул диме? Шушы айларга гына туры китергә кирәк. Иң яхшы киңәш. Кеше бит безнең ничек бик кызык зат ул. Кышын үзен карый, бассейн гайри, фитнес белән шөгыльләнә. Беренче кояш нурлары белән кар эреп, ул башы белән куллар белән җиргә кереп китә дә, һәм аннары күтен күтәрә ул сентябрьдән. Аннары безнең янга килә. Шуңа күрә кеше үз сәламәтлеген ел дәврендә сакларга тиеш. Бик дөрес киңәш. Әле бит менә ял җитүгә безнең тәрәзәләрне ачабыз, машинада йөргәндә тәрәзәне төшереп йөрибез име, һәм җил өрә, хондрозлар башлана. Менә яз көне ул аеруча сизелә кебек. Бик актуаль тема. Апрельдә берничә район апасы килде инде. Алар безнең бит хатын-кызлар үлә бетә, җиштыра башлар, юа башлар. Бер-ике апа килде билләре белән, бер-ике апа килде муен белән. 5-6 тәрәзә юып, бөтен иләрне юып, нәшай муеннары кысылды. Аннары шул неврит дигән авырулар барлыкка килә. Кайчан биттәге 2 нерв җәрәхәтләнә, лицевой нерв кайчан бит челпәрәеп төшә, аннары литронич нерв дигән бар, анда бик каты авыртулар барлыкка килсә,
китсә, андый симптомнарны көтеп тормыйча, шундук мөрәҗәгать итәргә кирәк табибка, чөнки бу бик куркыныч авырулар, аларны вакытында дәваларга кирәк. Менә теге салкын тию мускулларга, алар гадәттә 1-2 көндә бетергә тиеш, анда мазь кулланырга мөмкин, ниндидер җиңелчәгенә дарылар, менә 2-3 көндә каты авырту бетмичә кулга төшеп китсә яки бил авырту аякка төшеп китсә, монда инде кисекмәстән табибка туры юл. Менә монда бер тыңлаучыбыз сорый. Профессия буенча алып баручы дигән исеме Элга башлана, кем икән әйтеп тормыйбыз. Бер ара ди кул авыртты ди, күтәрелмәде ди, аннан соң бетте. Ләкин мин язылып өлгергән идем инде неврологка ди, менә барырга кирәкме ди. Әгәр дә кул авыртуы бу авырту беренче тапкыр булса, һәм бөтенләй беткән булса, башка куркыныч симптомнар булмаган булса, сез ул тапшыру алып баручы айта аласыз, бармаса да мөмкин. Әгәр дә бу симптомнар элек тә кабатланып, һәм ниндидер башка симптомнар булган булса, кул ою, хәлсезләнү ул барырга тиеш. Ярый. Тегезме? Дибәле. Әле тагын безнең йыланнар күбәйде дип әйтәләр. Менә йыланнар турында без рекламадан соң сөйләшербез. Ясыл табигать белән шуннан да турыдан-туры контакт һәм әле улгана түгел шигасы килә урамга, табигатькә. Әлбәттә, менә монда да сагалап тора кешене төрледән төрле куркынычлар. Йыланнар, талпаннар, урман битләре. Әйдәгез бер гади менә ел сайын без бу турыда сүз кылабыз, ләкин ел сайын шушы талпаннарга яки йыланнарга юлыгычлар табылып, аннан зыян күрүчләр чыгып тора. Гади генә базы киңәшләр. Юк, Наил әфәнди, башта әйтегез әле, йыланнар шуннан да быел күпме һәм нәрсәгә бәйле ул? Ел сайын күбәйде алар. Дөрестән дә ел сайын без бу хәбәрне ишетәбез, йыланнар күбәйде дип әйтәбез дә, һәм менә әгәр игътибар итеп карасак, без менә бу яңалыкларны күбрәк иратлардан ишетәбез. Май башында ишетә башлыйбыз. Әлбәттә, менә дөрес иратлардан иң беренче, чөнки табигатьтә әз генә җылыну китә, әз генә яфраклар ачыла башлый, кайын суына иратлар китә, инде язгы балыктарга иратлар китә, ау сезонында иратлар чыга. Йыланнар турында сөйли ул. Әйе. Ансын да аңладым, әйе. Ләкин монда әйтергә кирәк, менә нигә яз көне менә бу хәбәрләр күбәя? Чөнки яз инде әйтеп узганыбызча, бөтен табигатьнең уяну вакыты. Һәм монда инде яланнар да читтә калмый. Яланнар һава җылыну башлау белән инде ачык җирләргә чыга башлыйлар. Алар чөнки салкын канлы хайваннарга керә, һәм аларга инде үзләренең тәннәрен җылытырга кирәк. Һәм һәрбер кояш нурын алар үзләренә сеңдереп калырга тырышалар. Шуңа күрә без аларны яз көне иң күп очратабыз дип әйтергә мөмкин. Моның белән бер чиратта әйтергә кирәк, инде менә һәр яз вакытында әле үләннәр ул хәтле куе түгел. Яланнарны, кәлтәләрне, гомумән бөтен җәнлекләрне, хайваннарны күрергә мөмкинчелек зуррак. Менә йыланнар дигәннәр, Абый, имтихан алыгыз әле миннән. Менә йыланнарны күргәндә нәрсә эшләргә кирәк? Йыланнар дигәннәр, йыланнар үзләре шуны танып, аңлавы инде әйбәт. Мин укыдым, өйрәндем бу теманы. Йыланны күрәсең икән, катып калырга кирәк. Йөгермәскә дә кирәк, сикермәскә дә кирәк. Бары тик катып калырга. Әгәр дә ул сиңа агачтан төшә икән, шулай ук катып калырга һәм бер нәрсә эшләмәскә. Бу дөресме, юкмы? Монда әйтергә узарга кирәк, иң беренче чиратта нинди йылан турында сүз бара һәм нинди ераклыктан сез аны күрәсез. Гомумән алганда, менә Татарстанда 2 агулы йылан бар безнең. Ул степная гадюка дип атала һәм обыкновенная гадюка дип атала русча. Бу инде кара йылан дип татарчасы. Дала кара йыланы һәм гади кара йылан. Аларның чыннан да агулары бик көчле һәм ул нерв системасына йогынты ясый. Бик тискәре йогынты ясый, кеше бик тиз арада үлеп китәргә мөмкин, әгәр инде менә нык кына тешләсә йылан. Беренче чиратта йыланнарны аера белергә кирәк. Безнең әйткәнемчә, йыланнар бик күп түгел. Инде менә тузбаш йылан бар, ул агусыз йылан. Аның башында шундый саргылт төстәге тамгалар бар. Кара йылан ул кара төстә инде. Дала кара йыланы ул гади кара йыланга охшаган, аның суры төстәге бизәкләре бар тәнендә. Әгәр йыланны күрәсез икән, монда иң беренче чиратта кискен движениелар ясарга ярамый, хәрәкәтләр ясарга ярамый, кирәк генә борылып китәргә кирәк.
Һәм һәр вакытта да менә табигатька Шабырга чыкканда кирәк түгел. Шабырга кирәк түгел. Бездә анакондалар яшәми, артыгыздан кумаячаклар, култа тоталмаячаклар. Шуңа күрә тыныч кына борылып үзегезнең юлыгызны үзгәртергә кирәк. Чөнки менә урмандамы, кырдамы барасыз икән, әкрен генә аяк астына карап барырга кирәк һәр вакытта да. Әлбәттә инде менә ачык җирдән барасыз икән, монда еланнарның иң яратып кызынган урыннары урманда дисәк инде менә егылган агач буйларындалар бик еш очрыйлар. Шуңа күрә әгәр инде менә урманда барасыз икән, егылган агачны ничек кенә басмыйча гына атлап узарга кирәк. Чөнки алар куркып сезгә һөҗүм итәргә мөмкиннәр. Һәм еланнарны куркытмаска кирәк. Инде агачтан төшү дигәндә инде монда узганымча бездә тропик еланнар юк. Мондый очрак булырга мөмкин түгел дип әйтер идем безнең урманнарда. Талпан, шул ук урман битләре бу аларны нинди очракта электро куркынышы зуррак? Һәм нишләргә сизеп алсаң? Әйе. Кайсы җавап бирергә? Менә талпаннарны инде без күбрәк урманнарга барганда дибез, ул урманнарда гына түгел, инде шулай и яннарында, паркларда да талпан тешләргә мөмкин. Бакчаларда да ул күбесе бит инде ул агач башыннан төшә дип уйлый, дөрестән дә алай түгел, чиремдә ул күбесенчә. Менә урманнарга барганда үзеңне саклану чарасы инде дөрес итеп киенергә, шулай ук сукмакның уртасыннан барырга тырышырга. Скими инде ак төстә булса әйбәтрәк була, чөнки талпан кадалып белгергән булса, тиз арада Табырга булачак. Табыр өчен әйе. Баш киемен киергән маска. Аннан соң инде Ниндидер аларны куркытучы мазлар бармы? Әйе, менә махсус талпаннарга каршы репеллентлар бар, шуларны кулланырга мөмкин. Чалбар балагын аяк киеменең иченә тыгырга кирәк. Менә шулай сакланырга. Иң яхшы профилактика ул вакытында вакцинация ясау. Урманга чыкмады бит. Турында сөйләшик әле шуннан. Менә хәзер ясасаң соң түгелме әле? Хәзер ясарга мөмкин. Иң яхшы усул инде ул безнең беренче прививканы без ясыйбыз көз көне, һәм 6 айдан соң без ясыйбыз яз көне. Һәм 1 елдан соң ул безнең ревакцинация була, ясыйбыз дагы 3 елдан 3 елга без кабатлап торабыз. Әгәр дә менә безгә еш кына студентлар килә, 1 айдан соң без практикага китәбез дип, ул вакыт эчендә без экстренный профилактикада ясарга мөмкинбез. Ясарга була, ләкин икенче прививканы ясатканнан соң 2 атнадан соң гына тулы көчкә организмда антитәнчекләр җитештерелә. Шуны истә тотарга кирәк. Һәм иртәгә урманга барам, һәм бүген мин прививка ясадым дигән сүз ул бердә дөрес түгел. Алдан нитәргә кирәк, уйларга кирәк. Талпаннар бит безнең апрельдә уянса, шушы иммунизацияны 2 атна алдан тәмамларга кирәк, тәмамлап өлгерергә. Агымын яз көннәрендә тагын нинди авырулар кузгала, нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Монда инде табиблар Һәрберегез үзенкәгезгә кагылышлы бер мисал. Мәсәлән, балаларда неврология белән бәйле нинди авырулар бар? Мәйтеп китә алам, менә шул бил авыртуы һәм невритлардан башкалары бигрәк тә ул кешеләргә кагыла, ул кан басымы. Безнең ул кешеләр һәр нагрузканы зурайталар, шәһәрдән күчәләр закка, районнарга, авылларга, кан басымы күтәрелә башлый. Кан басымының күтәрелүе гипертонический кризга китәргә мөмкин. Вот гипертонический криз бу инде бик куркыныч нәрсә, аның нәтиҗәләре бик куркыныч булырга мөмкин. Шуңа күрә кан басымын үлчәп торырга, вакытында дәвалауларны кабул итәргә һәм вакытында табибка мөрәҗәгать итәргә. Бу шул зур киңәш безнең кешеләргә, урта яшьтәге кешеләргә. Менә хәзер балалар китәчәк безнең лагерьларга, анда ял итәргә, шулай ук әти-әниләргә нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Мәсәлән, баласын лагерьга җибәргәндә. Баласын лагерьга җибәргәндә шулай ук бит инде алар безнең медицина күзәтү узалар. Без инде әти-әниләргә әйтәбез, барлык прививкаларыгызны ясатыгыз. Монда шулай ук инде безнең анализлар бирелә. Һәм бала берәр авыру белән учетта тора икән, шул вакытта шушы учетта торган специалист белән киңәшләшергә, без ул баланы лагерьга җибәрә алабызмы, кайчан җибәрергә, бәлки ниндидер профилактик чаралар уздырырга кирәктер. Балаларга килгәндә, җәй башы инде ул безнең самокат, велосипед, менә шушы балалар площадкаларында инде күбрәк балалар травма алалар. Шуңа күрә әти-әниләргә күбрәк балаларыгызны күз алдыгызда тотыгыз, алдан сөйләшегез, юл кырында йөрмәсеннәр, махсус площадкаларда уйнарга ярый дип киңәш итәбез инде.
Талпан турында сөйләшә башладык, ләкин әлеге теманы тулаем ачып бетермәдек кебек. Талпан бизгәге дигән күренеш тә бар бит әлеме? Әйе. Энцефалит. Энцефалит. Бу еш күзәтеләме һәм әлеге дә баягы шул очракка эләксәң нишләргә? Менә безнең Татарстан Республикасында барысы 45 административ районның 30-ы Талпан бизгәге буенча эндемик үзәккә керә. Шул ук Казан шәһәре керә шушы спискка дигәндә, аннан соң якынына урнашкан Лайш районы Талпан бизгәге буенча эндемик үзәккә керә. Талпан бизгәге инде ул бик куркыныч авыру. Ул арка һәм баш миенә бик нык зыян китерүче вирус. Талпан бизгәге белән талпан тешләгәндә яисә талпанны сыткан очракта авырып китәргә мөмкин. Талпан тешләгәннән соң 7-12 көн узуга авыру кинәт кенә тән температурасының бик нык күтәрелүеннән башланып китә, кысасы килә, күңел болгана. Тән бик нык авырта башлый, мускуллар авырта башлый. Без бит инде аның менә әбиләрдән хәтерлим, май белән ничектер башта эшкәртеп, аннан соң искәк белән тартып алу, ул вакытта башы кала икән дип, үзен генә тотынырга ярыймы? Вообще гадәти күренеш иде, без үскән вакытта урманга барып кайтабыз да, бездә берничә анда талпан кадалган, аны тиз генә чыгарабыз да, битте китте. Әйе. Без аңа игътибар да итми идек кебек. Баксаң, ул шундый куркыныч әйбер икән. Үзен тотынырга ярыймы? Менә әгәр дә инде талпан кадалып өлгергән булса, аны тиз арада тартып чыгарга, элеккеге ысуллар кулланмаска, майлар, вазелиннар белән майламаска. Чөнки менә әгәр дә инде талпан авыру булса, без аны шушы тартып чыгарган вакытта аның авыруын ярага кертергә мөмкин без. Күрәбез икән ул кадалган, аны тиз арада бармаклар яисә пинцет ярдәмендә бер яктан бер якка тартып чыгарга кирәк. Бер яктан бер якка ничек инде ул? Менә бер яктан бер якка булай. Бер яктан алып, бу якка чыгарга тиештек күрдем тагы. Башы калдымы соң, менә шушы башы каладан? Менә башын калдырырга тырышмаска инде, аны шулай Майлар, мәсәлән, сөртеп тормаска инде. Майлар сөртмәскә, аннан соң алга чыкканда инде спирт белән урынын сөртеп куярга кирәк эшкәрт. Һәм талпанны монда экспертизага, әгәр дәгән сез инде клещевой энцефалиттан прививка ясатмагансыз икән, талпанны безнең Казанда махсус учреждениелар бар, шушы талпаннарны экспертизага җибәрәбез. Бармы соң андый кешеләр? Минем әлегә нидер бер кинофильмдагы сюжетны гына хәтерләтә, талпанны алгач, алып барып экспертизага күрсәтү очраклар бармы соң? Бар. Күбрәк алар травпунктка баралар, или үзләре ала алмаса травпунктта алалар да, һәм талпанны инде экспертизага җибәрәләр. Монда бит әле клещевой энцефалит кына түгел, боррелиоз да булырга мөмкин. Боррелиоздан бит вакцинация да ясатмыйлар дигәнемчә. Шуңа күрә менә без ел сайын студентлар белән практика уздырабыз, без урманнарда, кырларда, һәм әгәр талпан табабыз икән, хәтта менә кадалмаган булса да, без аны тырышабыз, махсус пробиркага салып, якын тирәдәге лабораториягә бирергә. Нәрсәгә? Менә боррелиоз бар микән, юк микән дип, чөнки менә студентларда барысында да вакцинация бар энцефалитка каршы, менә боррелиоздан юк мәсәлән. Шуңа күрә инде менә алдан чаралар күрү өчен без аларны һәрвакыт менә тапкан талпаннарны җибәреп торабыз лабораторияларга. Бик озак эшләдек буга индеме? Безгә әле гимнастик эшләргә вакыт түгелме? Гимнастик эшләргә гел вакыт. Алайса, мөмкин булса, әфәнде, безнең яңа чыксагызда була, бергәләп гади эш, гади күнегү. Тамашачылар, әгәр дә сезнең проблемалар булса да, булмаса да, нәрсә эшләргә мөмкин? 30-60 минут эшләгәннән соң беренче күнегү сез боякларны куясыз да, бу күнегү аяклар һәм билләр өчен, һәм сез чүгәлисез әкренле. Тезләр иң мөһиме уртага китәргә тиеш түгел, әкренле чүгәлисез. Һәм таз әкренле артка китә. Меннардан күбрәк чүгәләнәбез. Монда да алыр. Өч тапкыр нәрсә эшлибез. Менә бу беренче гади күнегү, өч тапкыр чүгәлисез, сезнең аяк мускуллары, арка мускуллары эшли. Икенчесе, сез әкрен генә ашыкмыйча гына баш белән, анар куллар белән әкрен генә алга таба чүгәлисез. Монда диагностикада эшләсәгез була. Бу иратның өйләнгәннән башлап соңгы көнегә кадәр кичкенә генә гади хәрәкәт. Монда әгәр дә кеше бармаклар белән идәнгә таба икән, бу димәк сау сәламәт кеше. Әгәр дә 10 см калса, шулай нор булып санала. Әгәр дә азрак булса икән, димәк проблема. Һәм әкренле 3 тапкыр артка, 3 тапкыр алга һәм 3 тапкыр артка. Луиза Нейшн. Шундый рәхәт булып китә. Шундый рәхәт гади күнегү сәламәтлек бирә. Әйе, сез дә эшләп карагыз әле.
Demek. Демәк, беренче күнегү 3 тапкыр әкренләп шүгәлибез. Беренче күнегү, икенче күнегү әкрен генә баш белән, куллар белән әкрен аска таба төшәбез. 3 тапкыр һәм әкрен генә ашыкмыйча артка 3 тапкыр эшлибез. Хәзер инде тапшырма тавыласак та була, чөнки бездән кабатлап инде телевизор каршына басканнар бер теле караучыларыбыз, аларны аермыйк шушындый зур файдалы гамәлдән эштән зур рәхмәт әйтәбез килгән кунакларыбызга, экспертларыбызга һәм сәламәт булык дигән нукта сау булашыйк. Сәламәттән дә сәламәт акыл икән булганын онытмагыз. Рәхмәт. Без сезне гел эшләтәбез.